شو يقبحن <applause> برب الصلاة الله عليه وسلم اتثنان ابن آدم يكره الموتة والموتة خير له من الفتنه يكره قلة المال وقلة المال أقل للخساب آدم بلا صي كنر سنة يرطميه قول يرطمي. ألم نيرطميه غيرش ألم فتنة المش فتنة وسبسنا قرآننا يخشراق Камул байлык аз булуын яратмай. Ғарша байлык ни қадар азроқ болса, хисап қиямат күнінде шул қадар жеңираҡ болыр. Яни бу хадисның мәгънәсе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салам әйтте, адам басы 2 нәрсені яратмай диде. Беренчесе өлимне яратмай. Кисә өлимне яратмый, ләкин бу өлим аның өчен хәйрләр булган келен. Бу үлем аның өчен хәйрләрлек бурган келен. Ни өчен мисал китерабез? Хатырлитсі ма, қағ сурасында, хидыр білян Муса алейхи салям барғанда хидыр бір яш балаяның башын бұрып өтіра. Муса алейхи салям маңы кураш аптырай, синди бір хақсызға кішіні өтірді ма дей? Хам куқмадыр вақыттан сон хидыр маңа жауап біра, менди узымдан бір няса ішләмәлім дей. Менди узымдан бір няса ішләмәлім дей, демек, бу Аллахның Бу бала үсе бу баланың әти әнисе муslümanнар. Аллаһка гыбадат кылучылар һәм бу бала үсеп җиткәч әти әнисенә хәсрәт күрсәтәри диде. Бу бала әтисенә хәсрәт күрсәтә ди һәм шушы бала сәбәпле әти әнисе диннән ярагаерлар иде ди. Һәм без аны үтirdik ди һәм Аллаһ авырга бу баланы башка тәуфиклы, әдәпле бала белән алмаштырашақ дей. Башка тавфиклы бала білян алмаштырашақ дей. Ангалуыз ма? Хам, икинчысы айтты пигамбарибы саляллах алейхи вассалям хам адам баласы бойлыгны ярата дей. Лекин, киямэт күнінде бойлыг азрак буған сайын хисап кимрак булашақ дей. Киямэт күнінде, ин хисап алмашақ фақир күшлерден. Байлықлары әз болған кішілерден. Фақирлерден хисап алғаннан сұңғына бай кішілерінің хисап айаша ар. Хәр бір малын, көпмі, ақшасын, байлығын қоя нәрсә үшін, не үшін сарыф еткен. Шылайық сахабалардан келі, бізді фақир болғанда түздікті. Фақир болғанда бұл фақирлетіне түздікті, ләкен байлық келгештіп. Бойлыкка төзә алмый. Бойлык килгәч, бойлыкка төзә алмамый. Хәкырлек дә фитна кеше өчен сынау, байлыкта кеше өчен фитна. Кайбер кеше хәкырлеккә төзәргә мөмкин, ләкин байлык килгәч, байлыкка төзмәскән мөмкин. Бойлыкка төзмәу нәрсә бу? Ягъни кеше гыйбадат кыла иде Аллаһка, Аллаһ юлымен бара иде, ләкин байлыгыга килгәч ризат та нирага иде. Диннән нирага мөнхре байлык ол нямнатта бурган экен хам шулайк синавлар болган экен синавлар болган экен хам өлем байлык да булар барса Аллахның тақдири аллахнын кишйга язган тақдири хам барыдык аллах ким абила өзнин бандалары үчүн қойша нәрсе хәйрләре экен қойшан өлем хәйрләре қойшан узн хүмәр хәйрләре қойшан факирлык хәйрләре қойшан байлык хәйрләре Мисльман кешесе, тохит исе Аллаһның тәкъдире белән қанағат булырга тиеш. Әгәр сине бүген Аллаһ байлык бирде икән, шүкргйт, шүкргйт, אלхамдулиллә. Әгәр Аллаһ байлыгыңны алды икән, шүкргйт. Алхамдулиллә дигән. Чөнки булар барысы Аллаһның хикмәте. Әгәр бүген берәр кеше үлде икән, менә дә хикмәте. Динә шулай кирәк болған, димәк шулай дөрес болған. Аңладыгызмы?